Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Эфирда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Бүгенге чыгарылышта без Баулы районына сәяхәтебезне дәвам итәрбез. Тамашачылар, әле генә без Фәнис абый башкаруында авыл киен тыңлабыздык. Шулай бит, Фәнис абый? Фәнис абый, сез менә якыннан танышык әле. Сез бит инде шушы ык суларында кыйынып, шушы авылның тәмле һавасын сулап үскәнсез, әйеме? Бала чагыз шушы авылда уздымы? Юк, минем бала чак Шүтедән ул, иске Шүтедән. Гармунга килгәндә инде мин дәртем бар иде. 4-3-ләрдә укыганда авылда гармунчыларның яр бирәләр шуларны уйнаганнан итәкләр. Мин әйтәм, бер таттыргылар. Менән дә утынны киссәң, бер гармун тоттырабыз диләр. Шулай итеп, не хәзер әйтеп әйткәннәр инде, гармун тоттыралар инде. Сез уйнап карыйдыр ягыз. Уйнамайдыр инде булай, уллатта. Тарткалап карыйсыз инде. Тарткалап карыйм, күңел булай. Шуннан уйнасы килә бит. Әтәйгә кайттым да, әтәйгә әйтәм, гармун уйнасы киләмим. Ана, илалавы сота, кирпич сокта, 7 кирпич сарайды, bir мüşәлек ди, алды италиянын ди. Мен 14 яшьләрдә булганмындыр инде. Бат тоттым, бат кадырга, кыллашып чыгарып, аны бетә калып кирәк. Монда кызларга килеп, бер тимерчедән калып ясаттым. Шулай итеп, әтәй бәләк ясап береп, 7 кирпич соктым да, илалавыдан шу италиянны алдым, искәртә алайын. Хәзер алып кайттым, әтәй, моншада уйранды, моншада уйнайлар аны. Моншага киттем, апам бар, түтәй әпипәне көйләй, мен шуның артыннан чыгара берим, моншада уйрандым гел. Кызык. Самошка, әйе. Юк, менә миңа нәрсәсе кызык. Димәк инде гармун алу теләге менә сезне шулай хезмәткә дә өйрәткән булып чыга бит инде. Үзегез килеп сорга өйрәнгәнсез. 40 ел көтү мен. Бер ярда армиядә бармадым. 62-нче кергәнем, 2000 елда пенсияга чыктым. 40 ел көттем. Көтү көткәндә әлбәттә инде менә гармун итальянны алып чыгадыр инде. Яракка бармаганда. Алып чыгадыр инде. Табигать кычаганда гармун уйнап әйме. Ана хрумка чыкты, билаз гармун алдым. Моны ибәрдем дә инде итальянны. Шулай итеп. Димәк, гармун һәрвакыт сезнең юлдашыгыз булган иде, Фәнис абый. Аяклар көчкә чыдап утыра. Бип кенә китәселәре килә, Фәнис абый. Чынлыкта нинди хозурлык, ык яры буенда, ничек итеп матур иттереп гармун тавышларын яңгыратабыз бит. Чынлыкта зур бәхет бит бу, тамашачылар. Фәнис абый, менә сезгә шундый бер сорау бирим әле. Гармун сезнең өчен ул нәрсә?
Yani benim için bir neyindi o? Kungul şatlığa. Direkt yalış uylamışsa sasında garmon atlasın. Bütün dünya alayın o garmon. Hem siz oynayan elbette yine oğuldaşlarınız da kuanadır eyemi. Onlar da kilip. Ey deli Fenisa abi ne bu kini oynarlar diye beyteler misin? Alay etkeni olmadan o kopatı bilen süte yaşak, oğuldaşak da gül kopatı bilen neşe oturayım. Bunda alay kopatı neşe oturup bulmayın. Bu işi. Tatarstan'a yangırattı bit özünün garmon tavuşun. Abilar isemisiz, şekerleriniz. Evet, İsemisiz. Hürmetli tamaşaçılar, biz Tatar Tımbarlısı avılında hem benim yanaşımda tüyme ansambl, hem ansamblın jetekçisi Çulpan abi. Çulpan abi nişi halleriniz, yigitler nişi halleriniz? Garmonlar gırlay mı? Oynay mı? Oynay paka. Yarar, Çulpan abi, mene sizge bir soru var. Mene bu ansamblga nişe yaş indi hazır. Mene siz qoşan bu ansamblni iştirdiniz. Bu ansamblimiz uyuşturduk 14. yılını. 2014'te. Ha, bu yıl sizin yubileyni yıl indi. Evet. Çünkü sizge 10 yıl indi. 10 yıl ayı. Bunda bizden başta 2 kişiyik, ona 3 keylendik, ona 4 keylendik, ona 5 keylendik, birisi kelelmedi. Şu keliş biz yürüyüzün rayonlarda, ondan sonra Balkış'a biz varabız. Elmetke varlığa bine kuptan tugulgine. Şunda şuşun bilen oğullarda sıban tuylarında bütün yerler biz sopa içeriz bununla. Bu sebebi benim bir reis abızı. Ha, reis. Bu sebebi Rüstem. Rüstem abini biz biliriz. O benim kurşe. O bizlerin arasında koşağında uğraştırırız. İkimiz de birlikte uğraştırırız sonra. Ben koşağında uğramaya şey oynayayım, ultuşa benim yanına. Sonra ikimiz birlikte oynayıp koyarız koşağında. Ama yaşlar avulda var mı? Yaşlar garmonlarda oynuyorlar mı bunda? Var, hadi kupta tugulgine çoğun bir malı vardı nege Bolu'da okuyul çoğu. Okurga vardı kupta tugulgine. Benim onuklar oynayın. Bunlar bütün içinde buna simiyo bunlar. Bütün içi bunların simiyaları, müzikalini simiya. Mindən kuş kəndirmeyindi ol. Malaylarının muzikalni училищеде оқисылары келді де, başta muzikalni школаны бітірділер. Баулыда Карпушкинні білесіздер. Ол оқытушы еді енді. Ondan Октябрьскийде музыкальный училищеге кіріп, 2 малайым шулай неттілер, оқыдылар. Ondan кері Магнитогорскийде музыкальный Очень профессионалlar был. Bir malayım преподаватель по баяну, надымда, ikincisi Dom Kultura Prometey, Gazprom Prometey'inde Buna bil. işley. Hazır indi bana iki onağım okuylar muzikalni училищеде Магнитогорскийде. Ошол биздин ailə muzikal gayda deyip aytırga bu. Benim iptaşım da muzikaga yakın kişi ol mandolina da oynaydır. Elek biz balalar belki şakta ansambl tegesimini ansambli bizden 3 malay benim şu 3 malay bayanda biz ben Xoromkada hatın mandolina da oynap çıkışlar yasaydır. Rayon kulamındayım. Rahmat. Kerem abi, siz Kurşoğlu'dan deyip ettiniz. Siz
Көн сайын практически мында йөрисең репетицияларга. Күрше авылда моңлышы яшәдек инде яшь чагында. Хәзер инде 40 елдан 40 елга якын Баулыда торабыз без. Менә Айгөл, Элмира безнең таныш кешеләрбез. Клуб мөдире булып эшләй башлагач, алар шулай таныш булгангадыр ни чакырдылар да. Менә 1 ел шамасы инде без Баулыдан килеп, иптәшем белән Баулыдан килеп, Айгөл чакырганда киләбез инде Баулыдан килеп. Репетициягә шунда. Әле мин бу ансамбльдә 1 ел шамасы гына. Менә әйтегез әле. Бу гармон белән дуслыгы ничек башланды сезнең? Моның үзенең бер историясе бар. 3нче класста гармон уйнарга өйрәндем. Ничек итеп абзый торадыр, әнинең абыйсы торадыр, яшидер Красноярскида. Балалары юк, ел сайын авылга монда сабан туена кайталар. Менә монда гына алар үйләре. Сабан туена кайталар и җырларга яратадыр. И ул вакытта гел транзистор белән кайтадыр. Мин бездә утырганда транзисторын кулга тоттым да кызыгып карап торам инде. Абый әйтә инде. Энем дә киләсе елга тагын сабан туена кайтам ди. Әгәр дә мин кайткан тынды бер ки уйнап мине җырлат алсаң, шушында яңа транзистор кайтып бирәм диде. Шулай итеп авылда иш туган абый гармонда уйнады, шундый хромкада көн сайын кич белән аңарга чаба башладым. Шулай итеп ул мине бер иш ки үрәтте. 1 елдан соң абый кайтты. Шул иш туган абыйның гармонын алып торып, үземнең гармон юк әле. Аны бер 2 ки җырлаттым. Шулай итеп мин 2 куяның койрыгын тоттым, гармонда да уйнарга өйрәндем, транзисторлы да булдым. Бәләкәй генә авылда первый парень транзистор население. Транзистор, ул вакытта транзисторлар әллә ни бит әле. Шулай итеп әкрен генә уйнап йөргән булабыз инде. Менә оногым хәзер Баулыда Талиян группасына йөри уйнарга. Бик шатан иши. Һәм абзыйлар, менә безнең һәрбер гармончыларга бер сорау бар. Һәрбер гармончыларга без аны бирәбез. Гармон, баян, ул сезнең өчен нәрсә? Безнең өчен гармон моң бит ул. Моң. Ул кешене җырлата да күп кешене. Менә мин үзем иң күбрәк дигәндә ичке көйләрне яратам. Ичке көйләр аларның моңнарына дитеп булмай. Мин үзем 72нче елда гына өйрәндем. 8нче классны бетергәндә. Без биш бала идек. Бер әни, акча юк. Но минем җиденәйнең баяны бар исергәпсә. Миңа беренче алу белән бер кич чыгардым шул баянны. Мин сырады баянда өйрәндем уйнарга. И минем брат Сапада оқыда отпускның акчасы 140 сум алган. Киров дигән баян алып кайтты. Шул Киров дигән баяны миңа саттырмай ватасың ди. Клубка чыгып киткәндә бикләй, чыгып китә. Мин тегене бияле инәсе белән очам. Ашана сыңар китерәм. Шуннан соң бер-ике мәк өйрәндем дә, шуны уйнап күрсәткәчен ул бүтән бикләмәде мин гармонын. Һәр вакыт ачыктырды. Минем братишка да уйнады. Гармончы өчен чын мәгънәсендә иптәштер инде ул. Чөнки чыннан да күңелең, кәефең яхшы чагында ишү дә күтәреп җибәрә, күңелең төшкән вакытта тоже шулай күтәрә инде. Эштән арып, ишек алдында эшләп, өйгә кереп, диванга утырып бер баян или гармон уйнап җибәрсәң, инде бөтен арыганнар тарала бит инде. Менә абзый әйтмешләй, яшь чаклар искә төшеп китә. Чын мәгънәсендә иптәш гармон. Уйнатсын гармоннар. Уйнагыз гармоннар.